Гаҗәеп тә матур һәм күңелгә ятышлы Сөендек исемле авыл Ульяновск өлкәсеннән нибары 1 чакрымда гына урнашкан. Заманында авыл үзе дә Татарстан АСТР оешканчы Сембер губернасына кергән. Сөендек исә 1920 елга кадәр якын тирәдәге 11 авылны берләштергән Волос үзәге була. Безнең авыл инде Сөендек бабабыз монда күчеп утырган 1692 елны. Ул үзе Уби авылыннан булган, шуннан чыккан. Үзе патшага хезмәт иткән йомышлы татар булган инде ул. Служивый татарлар дигәннәр инде. Аларга җир бирә торган булганнар. Ул шушында килеп урнашкан. Шушында безнең авылга нигез салган инде. 1920 елларга кадәр волостной центр булып торган Сөендек Волоста. Ульяновск Сембер губернасына кергән. Менә 20 елдан инде уже Тайсырга кергән Сембер губернасыннан алып. Безнең бу Волоска керә торган булганда Тарханнар даже менә Кәшә Ульяновск өлкәсенең берничә авылда даже. Октябрь инкыйлабына чаклы авылда берничә мәчет эшләп торуы да авылның ул чордагы зурлыгы һәм халыкның күплеге турында сөйли. Безнең авылда инде 3 мәчет булган. Менә хәзерге мәчет турында безнең төп мәчет булган. Инде бу шушы безнең мәчетләрнең менә шул ниләре Зия Мулла бабай, Гали Мулла бабайлар олар инде мөхтәсиб саналганнар шушы Волос буенча инде ул вакыттагылар. Авыл янәшәсеннән генә агучы Зия елгасының теге ягында инде Ульяновск өлкәсенең Чынлы районы җирләре башлана. Яр башыннан андагы Кәшә татар авылы кем әйтмешли уч төбендәгедәй күренеп тора. Сөендек тирәсендә байтак кына мул сулы чишмәләр ага. Араларында исемләре дә бар. Хәдичә чишмәсе, Әниләр чишмәсе, кызганычка каршы кайберләре бүген томаланган, ярлары ишелгәнлектән таш туфрак астында калган. Әниләр чишмәсе дә шундый язмышка дучар була. Дамир апа белән Фаиз абый Арслановлар һәм бүген инде мәрхүм булган Дания Садыкова булмаса, ул шулай күпме ташланды хәлдә яткан булыр иде. Әйтүе кыен. Чишмәне торгызу эшенә алар 2008 елда ук керешәләр. 2009 елны башы печеткә ясадык, халыктан акча җыеп. 2010 елны менә шу ак фигураларын ясадым. Аны Дания кайтып күрсәтте. Гомер буе колхозда тимерче булып эшләгән Фәиз ага басу буендагы чишмәне яңадан торгызып кына калмаган. Аның янәшәсендәге мәйданчыкта үз куллары белән балалар өчен төрледән-төрле сыннар һәм фигуралар да эшләп куйган. Кызымның кызы Эльвира компьютердан төшереп алып, шуларны әбисе белән киңәшләшеп миңа күрсәттеләр. Шул рәсемнәрдән карап, шул фигураларны язалым инде. Совет хакимияте елларында башта яңа тормыш, соңрак инглиз исемен йөрткән колхоз үз заманында районда алдынгы хуҗалыклардан була. 30 елдан артык җирле хуҗалыкта эшләп лаеклы ялга чыккан Ринат Гыйсмәтов белән Шамил Гыйзәтовлар бүген ул елларны сагынып искә алалар. Сагындыра. Бу кадәр сагындыра. Яш вакытлар. Әйбәтрәк идеме? Әйбәт иде. Күңелле. Яшәргә күңелле. Яшьләргә дә күңелле, авыл гөрләп торадыр. Сол хәл моторы. Буран торлы бала чага инде. Күбесендә тирлек бар әле пока, сыйра-сырылар менә. Бакча инде бәрәңге. Шушы авылда туып үскән бүген Ульяновск өлкәсендә гомер итүче Марат Әүхәдиев сүзләренә караганда 1970 еллар уртасында авыл мәктәбендә йөзләгән бала укып чыга. Ул чакта авыл урамнары бала чага тавышынан гөрләп тора иде ди ул. Яшь чаклар велосипед белән футбол куып, малайлар белән, әллә инде кунак малайлары Казаннан кайталар күптер. Үздә бала чагымында бик күп урам тулы, хәзер уже юк, почти юк. Айлар буе тавыштансыз торган авыл урамнарын җәй көннәрендә шәһәрдән сирәк кенә кунакка яисә классташлар очрашуына кайткан егетләрнең гармун тавышы гына җанландырып җибәрә. Авыл мәктәбендә 40 елдан артык балалар укыткан Расих ага Шәйдуллин колхозлар булганда авылның чәчәк аткан чоры иде ди. Һәр йортта 4-5 бала үсте. Шулай да җәйләрен колхозда эшләргә кеше җитми торган чакларда бар иде ди Вискала. Бу материал жактан яхшы инде хәзер. Машиналар да җыри. Сөендектә туып үскән шагыйрь Максут Сөендекле. Аның бер шигырендә бер күп итен хәзер мин сезгә әйтәм. Машиналар юк саны. Күмелә җирдә җәяүленең сукмагы. Җәяүле сукмагы да сагындыра, машиналар да әйбәт. Үз вакытында мәктәптә физика, математика укытса да, Расих ага гомер буе тарих белән кызыксына. Аның өе янында бүген инде музей экспонатлары булырлык төрледән-төрле йорт җиһазлары, хуҗалык әйберләре саклана. Әле байтагын музейга тапшырдым ди мәгариф ветераны. Татарстанның Тәтеш районыннан Рамис Сафин, Татарлар.